тапшырылган. Ул кичәдә Саҗидә апаның ире шулай ук күренекле язучы Әдип Маликов. Анда беләсез бит инде, күренекле язучы. Алар икесе дә минем райондашымнар. Тәтешле районнан, Башкортстаннан, Әдип абыйда, Саҗидә апада. Мин аны якташларым да булгач канатланып эшләдем. Һәм шул кичәдә язучылар гаиләсендә иң якын туганнары җыелган, интервью бирәләр, мин интервьюлар алам. Алар арасында Рамил Гарифуллинны күреп калдым. Рамил Гарифуллин иң якын кешеләр сала. Мин уйладым, психолог белән битәде. Язучы икәнен белмим. Язучылар гаиләсендә нишләп йөри икән психолог Рамил Гарифуллин дип уйлап куйдым инде. Ул баксам, Әдип Маликовның туганнан туган племянник икән. Килеп чыга Саҗидә Сөләйманова аның җиңгәсе. Мин дә шатланып куйдым. Интервьюлар алдым, танышып киттек шуннан. Ул инде бик еш кына телевидениега чыгыш ясарга килә иде. Без ул телевидениега килсә, әлдә еш күрәбез без аны. Телевидениенең кунагы, еш. Ул килсә, без инде чиратка тезеләбез. Кемнең башы авырта, монда йөрәге шәлшәме, кем арыган, Рамилне берәр нәрсә эшләтәләр дип кулларын куя, нишләтә безгә җиңел кебек булып китә. Шулай дип якыннан шулай дип таныштым инде. Әле иҗатын белми идем әле. 2004 елның минем сеңлем үлде. Кинәт кенә авырып, җырчы иде. Талантлы Башкортстанның кызыгына кысты. Бердән бер кызы ятим калды. Алсу. 10-нчы сыйныфны тәмамлаган. Мин Казанга әтисенә сорап алып килдем. Һәм ул кайгыдан шок хәленә килде. Ул кыз Алсу иде. Ни елмаймый, ни сөйләшмий бик. Еламый, күз яше дә чыкмый. Агарып каткан кебек булды инде. Укырга да йөри, әйбәт тә укый. Мин дә бик ачылдым. Һәм инде Рамил Гарифуллин искә төште. Туктале, мин аны шалтыратам әле. Рамил Гарифуллинга шалтыратам. Килегез ди. Бардык Алсу белән. Алсуның бик барасы да килде. Настроение шул хәтле юк, шул хәтле әнисен югалтып килде. Ят шәһәргә алып килде. Ят мәктәп, ят класс, ят укытучылар барысы да. Әнисе дә үлгән. Шул хәтле психологик нагрузка бит инде аның. Рамил Гарифуллинга теләп эшләп кенә шундый настроениесез. Bir yarım saat ötürken, 40 minut ötürken işi başlayıp gitti, Alsu çığa. Kuyaş kebek balkıp çığa. Bir dışları Alsu'lanıp gitken, yüzleri ışkınlanıp kıra. Tanımay kıramaz onu. Bir kişi kirip gitti, ikinci kişi kirip çıktı. Nişletti seni Ramil Garifullin. Söyleşip bile oturduk diye, planları bayağı oturgan kiresin deyip sıraştı. Şunday at duşi söyleşip oturganlar. Min de söyleşedim. Min söyleşkenden bir de anın aşılıp gitmeye bitirdi. Men şunda anladım, Ramil Garifullin'in inandım, bir güçlü psikolog bulundu. Rahmet Ramil. Onlar min aytam, anın biteni seansları boşqa tugel, tülevde, kim indi boşqa tülevde. Men aytam, tutma tülevde. Men diyatimlerden akşa almayı dedim. Mine anın kişiliklik sıfatına da men ton kaldım. Rahmet tağında, onları tağını söyleyeyim. Bir küs günümünde bir neşe yıldı, hazır bir настроением yoğundu. Bir mesele şeysi gelmiyor, kolumdan bir ne iş gelmiyor, yodasına gile, Рамил Гарифуллинга şartladım. Benim depressiv olaydı. Eyde girdi, Boram. Söyleşip oturduk da. Yok sende bir neydi depressiv. Ne misin yani kitabımda mı getirdi? Şiirler kitabın. Şunu da o kadar yaşamsarlı. Belki tercümede yetersen. Okudum. Şu halde çok farklı anın diline, şu halde anın psikologik portretler bitler Türkiye'de. Epigramalar. Меня bir kuşadı oldu. Меня yaşamasa bir reservlerden beni zastavit ettim. Вот, меня şuşadı. Мен аны bir güçlük tercüme ettim. Türkiye'den hem ana telefondan gösterdim. Olayda здорово, вот здорово deyip bu. То, что нужно deyip. Yani меня neyse, tamam tercüme ettim. Şulay edip bir kitabın polностью diyerek ben tercüme ettim. Bir-iki отношения. Sizin tecrübe şiirek tasavvuflar. Şulay edip bunu konuştum. Ondan elektron biblioteka kurgan. Hem neye aytadi? Aile okuysun men uylarım. Men seni koydum elektron biblioteka qiladi. Anda benim
Ошолардын хикаяларын Тайын Казанского дворика. Шуну да окуды. Кызык болса, миңа сенин пикириң бик важно дейт. Мен окудум Тайын Казанского дворика. Мен аны тагын экинчи жакка баштым. Мында энди бул шул кадрлы күзөтүшөн болгон кичкене убактымдан. Кичкене убактымда шул кадрлы илерин өзүнө сиңдирип болгон. Казандын 60-жылдары биз энди баун рамынан жүргө яратабыз барыбызда. Бир күндө уйланбайбыз. Бул бина ничек түзүлгөн, нинди тарихи экен, нинди кишилер жашаган мында, нинди анын тарихи. Ал бит шундай күчлүү персонажлар анда. Укысаң, эс кетерлик. Театр күн көз алдына келет. Һәр бир персонаж. Зиннет паркында бир бомж лайбы. Аны шул катлы яратып, һәр бир персонажын яратып язган. Ул шул катлы кишилерди ярата экен. Менә шуны аңладым. Шул катлы гади кишилерди ярата. Аларны шул катлы зурлый. Ул искитерлек. Анда инде теге Миша бабай дигәндә теге. Дәди Миша. Ул күндә таңны каршыларга бара икән Казанда, таң аткан. Аңа ияреп барганын, ничек таң атканын, менә шул катлы серле, чыннан да бик кызык. Рәхмәт. Менә шундый безнең арада шундый талантлы кешеләр бар. Замандашларыбыз укыгыз бу китапны. Менә татарчасын тәрҗемә итәм, менә яртысыннан артык, анда 91 хикәя, кыска гына хикәяләр, 50 ничәсен тәрҗемә иткән бугай инде. Аның татарчасында шагарлыгы инде, шагар дип ышанам инде. Вот я скажу на русском еще тоже. Очень не так просто найти силы переводить другого автора, оценивать другого автора. Вообще вот, на будущее, да, здоровье человека определяется способностью чувствовать другого, сопереживать другого, помогать другому. Вот Наиля Ханум, она настоящий человек в плане того, что может взять ощущения другого человека и их представить. Это очень большая боль для этого нужна. Люди это свои-то представлять не могут хорошенько представить. А вы имеете уважение к другим представлениям. Вот я учусь у вас. Рәхмәт, Рамил. Сезнең телегез ничектер, сезнең рәшмәләрегез миңа ничектер якын күренде. Ул бит Рамил Гарифуллин, андый талантлар буш урында, такыр урында чыкмыйлар. Ул бит талантлы Ремзи Гарифуллинның улы, иллюзионист, гомер буе филармониядә эшләгән, Зифа Басыровалар группасында эшләгән Ремзи Гарифуллинның улы бит инде ул. Бик талантлы кеше. Такыр җирдә үсмәгән. Менә талантлы кешеләр туа инде. Менә күңелле сезнең. Менә ул ничектер ул дәвалый да кебек сезнең әсәрләрегез. Настроение булмаса, ниндидер арыганлык туйганда, шул хикәяләрне укыганда ял итәсең, ничектер көч кереп киткән шикелле була. Яни сезгә уңышлар, бәйрәмегез белән котлыйм. Безнең татарчасыдан чыгар дип ышанам.